Ульяновскида халыклар съезды төбәктә беренче тапкыр узса да, ана тел укытучылары форумы исә 3нче тапкыр үтә. Быелгы форум алдагыларыннан әллә ни аерылып тормаса да, ул узган ел рус булмаган халыкларның телләренә каршы чын мәгънәсендә көрәш башланган чорда уза. Чөнки узган елның көзендәге прокуратура тикшерүләре милли республикалар белән бергә татарлар күпләп яши торган рус телле өлкәләрдә дә үтте. Бу үз чиратында Ульяновск өлкәсендә читләтеп узмады. Прокуратура тикшерүләре булып узды. Бернинди программаларыбызны тикшерүгә бирдек. Барысы да элеккечә калды, бернинди үзгәрешләр дә булмады, закон бозу, тәртипләр үзгәртү бер нәрсә дә булмады. Фән буларак укытыла торган классларда 3 сәгать, булай 1 сәгать. Шунсы сөендерә, татар тел укытучыларының әйтүенә караганда, авыллардагы мәктәпләрдә дә вәзгыять үзгәрмәгән, ләкин бер куркыныч бар. Мәктәпләр кайбер ата-аналарга сылтау итеп, 5 көнлек укыту программасына күчү ягын карый. Әгәр мәктәп 5 көнлек укуга күчсә, укыту программасында татар теленә урын калмаячак. Бу уку елы инде күчерергә җыенган иделәр. Аннарысын карадылар, управлениедә төрле яктан карадылар да безне 6 көнлеккә калдырдылар. Районда бер мәктәп, без 6 көнлек программа белән укыйбыз. Татар теле шулай укыйбыз, атнага 2 сәгать. Беренче сыйныфтан алып 9нчы сыйныфка кадәр бездә 3 сәгать бара. 10-11 сыйныфларда бара безнеке спецкурс. Форумда төп доклад белән чыгыш ясаган Мәгарифне үстерү институты